Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студиядә Гөлназ Ибрахимова. Бүген майның соңгы көне. 31 майда җылы һава торышы саклана. Кайбер урыннарда кыска вакытлы яңгырлар һәм яшен көтелә. Ял көннәрендә явым-төшем булу ихтималы аз. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин парламент депутатлары Казанның яңа Татар зиратында булып, төрле елларда дәүләт вазифаларында эшләгән күренекле сәяси эшлеклеләрне шул исәптән ТССР Верховный Советы җитәкчеләрен хөрмәтләп искә алды. Зиярат кылу ТССРны оештыру турында декретка кул куелуга 104 ел тулуга багышланган чаралар кысаларында узды. Парламентарийлар ТССР Верховный Советы җитәкчеләре Сәлах Низамов һәм Салих Батыев, КПССның Татар өлкә комитетының беренче секретаре Гомәр Усманов һәм Республика парламентының берничә чакырылыш депутаты Туфан Миңнуллин каберләренә чәчәкләр салды. Урыннарыгыз җимакта булсын. Сез безнең хәтердә куйган хезмәтегезне халкыбыз онытмый. Менә шулай иттереп халыкка бездә хезмәт итәргә дип, сезне искә алып, җаннарыгыз тыныч булсын дип, яз көне җәй җиткәч һәрбер елны киләбез. Ул безгә дә бик кирәк. Бүгенге депутатларга да. Бу бит инде тәрбия дә. Әҗем авылында Вильдановлар нәселе күптәннән фермерлык белән шөгыльләнүләре, тырышлыклары, эш сөючән булулары белән дан тота. Фаил Вильданов 2011 елда фермерлык хуҗалыгы булдырып, энесе Фазыл белән бергәләп эшли башлаган. Алар күркәм нәтиҗәләре белән сокландыручы абруйлы фермерлар. Уллары да әтиләре кебек үк маллар алып, авыл хуҗалыгында армый-талмый хезмәт куялар. Бүгенге көндә абыйлы энеле Вильдановлар хуҗалыгында 170 баш сыер исәпләнә. Җәй көне бер сыердан 20 литр сөт сауыла. Хуҗалыкта тагын бер зур сөенеч. Әҗем авылында урнашкан фермалар янәшәсендә бетон юл салу эшләре бара. Биналарга таба юл хуҗалык эшләрен башкару өчен уңайлыклар тудырыр. Юл барлыгы 400 метр озынлыкта булачак. Бәясе 7 миллион 500 мең сум. Юлны без күптәннән көттек инде. Яз көз жүрі алмыйдыр, қышта жүрі алмадық бұл. Бұл жол біздің үшін бек кереклі жол еді. Рәхмет. Хөкүмәт жетекшілері бізге 400 метр ұзынлықта бола енді бұл, бетон жол бола. Мұның бәйесі 7 миллион 500 мыңға түше. Мұнда Қазаннан келген жігіттер бек қатты тырышып іштейлер. Іштері әйбет бара. Бик куанычлы хәл инде бу безнең өчен. Без бүгенге көнгә кадәр жолны бик җарадыр. Гөлназ Вәлиева, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Яңа уку елында Казан Федераль университетында көндезге бүлек студентларының дәресләре 1 ноябрьдән башлана. Сентябрь һәм октябрь айларында студентлар дистанцион форматта укыячак. Бу хакта югары уку йортының рәсми телеграм каналында хәбәр ителә. Бу БРИКС 2024 саммитына планлы әзерлек белән бәйле. Ул Казанда 22 октябрьдән 24 октябрьгә кадәр узачак. 1 сентябрьдә универсиада авылында тулай торак бушатыла. Саммит кунакларын һәм оештыручыларын урнаштыруга әзерләү өчен анда ремонт һәм хуҗалык эшләре башлана. Студентлар килүгә бүлмәләр яңартыла. Казанда Нәүрүз халыкара театр белеме бирү фестиваль форумы дәвам итә. Фестиваль форум педагоглары театр сәнгатының һәм Россия менеджментының әйдәп баручы белгечләре. Тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Тантаналы рәвештә башланып киткән һөнәри осталык чарасының төп вакыйгаларының берсе Төркия дәүләт театрының Гонзаганы үтерү спектаклен күрсәтү. Huzurunuzda sanatımızı icra etmek için sabırsızlanıyoruz efendimiz. Уильям Шекспирның Гамлет пьесасының интерпретациясе рәвешендә тәкъдим ителгән әсәрне чакырылган режиссер буларак Фәрит Бикчәнтәев куйган. Мин канәгать, чөнки алар бу спектакльне яратып уйныйлар. Бу минемчә иң мөһим әйбер. Шуннан соң алар әле 1 ел тулмады бу спектакльнең чыгуына, алар инде аны 90 мәртәбә уйнадылар. Спектакльне тәкъдим итү чарасында Төркиянең Казандагы дипломатик вәкиле Угур Йылмаз да катнашып чыгыш ясады.
Özden Semazen Dikili'ne hepiniz hoş geldiniz. Театр білімі беру фестиваль форумында 12 түрлі юнәлештә остаханәләр, семинарлар уза. Килә алмаучылар онлайн рәвештә кушыла. Узган еллардагыдан айырмалы буларак быел укыту программасына музыкаль театр һәм театр музее һәм архивы, проблемалар һәм үсеш юнәлешләре дип аталган мастер-класслар да өстәлгән. Иртәгә театр белеме бирү форумында катнашучыларга дәүләт үрнәгендәге сертификат таныклык тапшырыла. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Яңа заман татар әдәбияты елъязмасын Язучылар берлеге тарихыннан башка күз алдына китерү кыен. Май айында Татарстан Язучылар берлеге 90 еллыгын халыкара төрки әдәби фестиваль кысаларында билгеләп үтте. Юбилей чарасында катнашкан язучы, прозаик, драматург Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла төрки дөнья зур һәм бөек дип саный. Аралашу кирәк. Төрки халыклар бит гомумән. Бер-берсенә тәрҗемә итешергә кирәк, танышырга кирәк. Ягъни безнең тел уртаклыгы, дин уртаклыгы, әдәбият уртаклыгы, тарих уртаклыгы бар алар белән 30-га якын төрки халык яши Россиядә име. Иң олылары инде сан ягына үзбәк, татар, казах, Азәрбайҗан иң олы немчә Казакстан лидерлык ала. Революция хәтта татарлар лидер иде, төрки халыкларга Тукайдан өйрәнәләр иде. Һәм ул шулай да, аннан соң Үзбәкстан белән Кыргызстанга бездә китаплар басыладыр иде татар нәшриятендә, аларның типографиялары юк иде. Менә без аларга мулда әкә буларак, ягъни укытучы буларак, Әмзан Ибраһимов, Бабичлар аларга билим биреп жүргәннәр аларда каникул вакытларында казакларга. Менә без лидер булганбыз заман. Традиция буенча, җәйнең беренче көнендә без халыкара балаларны яклау көнен билгеләп үтәбез. Ул балачак һәм үсеп килүче буынны тәрбияләү проблемаларына игътибар юнәлтү максатыннан гамәлгә куелган. 1 июньдә республикабыз районнарында, шәһәрләрендә төрле чаралар оештырыла. Һәр бала үзенә ошаган шөгыль таба һәм бу көнне күңелле һәм файдалы итеп үткәрә алсын өчен Казанның төрле локацияләрендә эчтәлекле программа әзерләнгән. Бәйрәм көнне һәр бала үзенә ошаган шөгыль таба һәм бу көнне күңелле һәм файдалы итеп үткәрә алсын өчен Казанның төрле локацияләрендә эчтәлекле программа әзерләнгән. Аерым алганда Татнефть аренада әйбәт исемле балалар фестивале була. Анда 10 меңнән артык кеше катнаша. Казан Кремле территориясендә Ялкын журналының 100 еллыгына багышланган Ялкын Фест фестивале узачак. Анда 5000 кеше катнаша. Аларның яртысы Татарстан районнарыннан килә. 1 июнь Яшь гвардия спорт сәламәтләндерү лагерын ачу тантанасы була. Яңартылган лагерь беренче балаларын 25 майда ук кабул иткән инде. Бәйрәм көнне Горький Әмәт урманында балачак чемпионаты узачак. Аның кысаларында концерт, күңел ачу программасы, спорт уеннары, төрле конкурслар һәм мастер-класслар планлаштырылган. Ания Гыйбадуллина, Татарстан яңалыклары. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов Татарстанда контракт белән хезмәт итүчеләргә түләүне арттыру турында карар кабул итте. Җәйнең 1-2 аенда Татарстанда контракт төзүчеләргә түләү суммасы 505 мең сум. Бу акчага Россия Федерациясе Саклану министрлыгыннан 195 мең сум түләүгә өстәлә. Шулай итеп, яңа контрактчыларга бер тапкыр бирелә торган түләүнең гомуми күләме Татарстан шәһәрләреннән, муниципаль районнарыннан һәм предприятиеләреннән ярдәм чараларын исәпкә алып 700 мең сумга кадәр арта. Россия Федерациясе кораллы көчләре сафларында контракт буенча хезмәт итү, шулай ук премияләр, ташламалар һәм түләүләр турында экрандагы мәгълүмат буенча алырга мөмкин. Махсус операциядә хезмәт итүче хәрби татар егетләренең социаль шелтәрләр аша әледән-әле видео язмалары урнаштырыла. Татар информ мәгълүмат агентлыгының YouTube каналында Нияз Вафинның татарча биегән видеосы куелган. Ниязга окопта сәхнә идәне булмау комачауламый. Шул рәвешле төшенкелеккә бирелмәскә, онытылып торырга, күтәренке рухта булырга тырыша. 17 мең абунәче карап, исәнлек, саулык теләп, җиңеп кайтуын теләгән.
Быйыл җәй Казанда 84 урамны чәчәкләр белән бизәячәкләр. Бүген иртәнге 10-нан теләге булган һәркем шәһәр үзәгендә үк үсемлекләрне утыртуда катнаша алды. Казан цирк янында шәһәр халкы белгечләр белән бергә шәһәрнең иң зур клумбасын төзи башлаган. Акциядә катнашырга теләүчеләрнең барысын да кирәкле эш кораллары белән тәэмин иттеләр. Горвод Зеленхоз хезмәткәрләре 1 еллык үсемлекләрне Канна, Сальвия һәм Цинерарины ничек итеп дөрес утыртырга кирәклеген күрсәтте. Казанда чәчәклек өчен иң зур мәйданда 30 000 чәчәк утыртыла. Аның мәйданы 1200 квадрат метрны тәшкил итә. Чәчәкле клумбалар шәһәрне октябрь ахырына кадәр сөендереп тора. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз. Күп миялар үкенечкә калды. Уйлыйлар да инде пешмәгән. Сискәнепләр кайчак уянасың, аягүрә күргән төшләрдән. Күп миялар сөелмичә калды. Калды әйе үбелмичә дә. Юкса күктән йолдыз өзеп бирер чаклар иде. Үбелмичә дә. Күп миялар безгә булдырлардан, балконнардан калдык кул исәп. Без хан була алмадык. Кай ханнарга булды икән алар? Кәнизәк. Күп миялар перроннарда калды. Без имеш дөнья куганбыз, бер кайтырбыз дидек. Үзебез кайтмаска дип киткән булганбыз. Күп миялар калды ятлар белән. Күп миялар калды сазапта. Үз ярын гел ят була барды. Әверелде яшәү газапка. Күп миялар йөрәкләрдә калды. Исемнәрен куштык җырларга. Бездән соң да бәлки яшәр алар. Без юксынып көткән чырларда. Күп миялар сөелмичә калды. Калды әйе үбелмичә дә. Юкса күктән йолдыз өзеп бирер чаклар иде. Үбелмичә дә.